Хәдистә ир кеше хатынына, хатын кыз иренә мәхәббәт тулы күз белән караса, Аллаһы Тәгалә аларга шәфкать белән карый. Әгәр дә ир кеше хатынының кулыннан тотса, аларның гөнаһлары бармак араларыннан төшеп китә диелгән. Хөрмәтле кунакларыбыз, салават, гүзәлем, сез бер-берегезне күреп алу, танышу, бәхет эше дип уйлыйсызмы? Әлбәттә инде бәхет. Әлбәттә бәхет. Бәхет түгел дигән сүзне әйтсәк, бу бәлки сенсация булыр иде. Әлбәттә бәхет. Сенсация ясамый һәм сезнең танышу тарихлары, мәхәббәт тарихын бераз соңрак сөйләшербез. Әйдәгез тамашачылар белән исәнләшик әле. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Хозур ТВ каналында хәерле сәгатьтә тапшыру үз эшен башлый. Сезнең белән мин Резидә Саляхова. Бүген бездә кунакта җырлы, моңлы, бик матур үрнәк гаилә Салават Миннеханов һәм гүзәлем. Салават гүзәлем, әйдәгез әле менә танышу тарихы турында төгәлрәк, тәфсилләбрәк сөйләгез әле. Мен инде Салаватны бәләкәй чактан ук беләм, күпләре инде белә, без икебез дә Азнакай якларыннан. Яшь аермабыз 13 ел, һәм инде ул миңа ничә яшьләр булган икән, бер 13 яшьләр булганда, мин мәдәният йортына ансамбльгә йөридем. Ул вакытта инде Салават зур сәхнәдә иде, һәм без аңа Салават абый, сәлам дип үтеп китә идек. Ни өчен мәдәният йортында? Чөнки аның әнисе күп еллар мәдәният йортында директор булып эшләде. Димәк, кайданаң сине инде кичкенәдән белә. Бәлки беләдер дә, бәлки хәтерләп итер дә инде, ләкин инде аннан соң без бер-беребезне ничек әйтим инде, якыннан белдек, таныштык. Димәк, сез өйләнешкәнче гүзәлем Азнакайда яши иде. Бездә хәтта бар фотография. Гүзәлем шушындый бәләкәй, мин инде басып торам, мин инде йолдыз инде ул вакытта. Теге зур сәхнәгә кереп киткән вакыт, һәм инде без теге өйләнешкәчтән генә безгә шушы фотографияны табып бирделәр. Гүзәлем бәләкәй, мен әйттем, как вот менә бу бит инде бу язмыш микән яисә бу гүзәлемнең максаты булган микән? Тәк. Менә шулай кем белгән безне киләчәктә шулай Аллаһ Тәгалә кавыштырып, шундый гаилә корырбыз дип аны гел уйламаган идем. Мин аның фанаты да түгел, мин гомумән ул гримеркага гүзәл уразылдан төшерергә кергән. Тәк, сез фотога төшергә кердегез, шулай дип таныштыгыз. Сезнең күзегез төштеме шунда гүзәлемгә? Юк, мин анда вообще ул вакытта. Мин анда бәләкәй кеше фотографировать итә, мин фотографировать юк инде, мин каян күз төшсен дип бәләкәй кызга. Аннан соң Ничек булды соң инде бу хәл? Шулай еллар үтте. Юк, фотографировать, ул менә поклонница, ул минем поклонница. Ул минем белән фотографировать итәргә килде. Һәм инде без теге өйләнешкә инде менә шу фотографияны табып бирделәр. Бу бик кызык инде менә. Әни күрсәтте аны, альбомны ачты да, менә. Әйе, монсы аңлашылды, гүзәлем кичкенә вакытта монсы. Әйе. Аннан соң инде гүзәлем инде матур кыз булып үсә төште. Ничек булды соң бу кавышу тарихы? Ансы әле кызык түгел. Ансы әле кызык түгел. Юк, аны да сөйләп китәбез. Без инде Гүзәлем ул вакытта Әлмәт мәдәният идарәсендә эшли иде. Мин Азнакай мәдәният идарәсендә эшлидем. Һәм инде бер Әлмәттә булган бер зур чарада без анда Гүзәлем белән эш буенча танышып киттек. Һәм инде ул вакытта Гүзәлем әйтә, менә мин дә җырлыйм дип шулай сөйләшеп киттек инде. Һәм инде шулай әкрен генә танышып киттек шул вакытта. Эшли башладык бергә. Аннан соң Салават ул эшеннән китте, Казанга күчте. Мин дә эшеннән киттем андан соң инде. Ул мине үзенең Салават ачып җибәргән, үзенең татарча дискотекаларын, Татарстан исемле, һәм ул шунда мине менә бу иҗатын башлап җибәргән яшь җырчыларны чакырган иде. Башта җырчы буларак чакырды инде. Әйе, ул мине шулай чакыргалы иде. Мин килдем, анда чыгыш ясарга инде. Һәм без шулай эшләп киттек, бергә мәҗлесләрдә эшләдек, Сабан туйларда. Артистларны Сабан туйларга чакырам, яшь җырчыларны тегендә, монда чыгыш ясарга. Салават Организаторлар арасында бер яшь кенә гүзәл исемле яшь шибәр кыз бар. Ну, ул вакытта яшь иде, шибәр иде. Иде дип инде. Ничә ел әле өйләнешкәнегезгә? 5 ел була бу. 5 ел булды. Һәм инде без эшләп йөрибез. Һәм инде дөресен әйткәндә без вообще очрашып та йөрмәдек инде. Әйе, берсендә без Мисырга клип төшерергә җыенган идем. Әйе, мин Гүзәлем әйтәм, менә без клип төшерергә барабыз. Безнең инде менә расходлар бар бит инде, съемочная группа, безнең съемочная группага путевкалар һәм башкалары. Әйтәм, клип төшерәсең килсә,
Менә шу расходларны без пополам бүләбез дә, менә шулай, то есть Мисырда төшерергә мөмкин. Әйтәм, ризамы? Риза диде дә без Шунда Мисырда электрдән инде син. Юк, без анда Мисырда электргә вакыт булмады. Анда без Мисырда 9 көн эчендә 2 клип төшердек. Бу күз алдына китерлек түгел, менә хәзер мин күз алдына китерәм, ничек бу әйберне эшләргә мөмкин. Эшләргә мөмкин түгел, ләкин без үзебезгә максат куйдык һәм 9 көн эчендә 2 клип төшердек. Мин Гүзәлемнең клибында мин инде төп рольдә идем, Гүзәлем минем клипта төп рольдә иде. Һәм инде шунда мин аңарга игътибар иттем. Ул аның менә максатчыл булуына инде зонда чөнки йокламыйчы көн-төн эшләп төшереп, мәйтәм Бик шыдам икән бу кыз, әйбәт килен булыр дидең инде. Карале, бу бит бүген танк сыман бара мәйтәм. Минем дә хәтта минем әнигә дә ошаган, чөнки минем әни теге җитәкче булып эшләгән, шундый бик әйтергә кирәк инде тегене ничек дигән. Максатчан тырыш, берни алдында туктап тормыйча. Мин әйтәм, минем әнигә дә ошаган бит бу. Анда Гүзәлгә әйтәм, утырасың нигә? Скутерга ул сәпиттә дә йөри белмәй әле. Утырасың скутерда йөрергә кирәк. Все, утырды скутерда киттем әйтәм. Моны да булдырды бу. Ярар киттек. Chevrolet Impala без анда арендовать иттек зур акчаларга. Һәм инде мен әйтәм, утырасың шушы машинага и барасың. Әгәр дә китә алсаң, мин сиңа өйләнәм дип. Утырда киттем әйтәм, карале, әйтәм, бу молодец, бу максатчан кыз. Әйтәм, и шунда мин аңара игътибар иттем. Игътибар иттем аның менә шуныйны, нәрсә дим инде? Тырышлыгына. Әйе. Әмин ул елларны шулай ук эшләгән елларны Салаватка игътибар иттем икенче яктан. Аның әнисенә мөнәсәбәт, әти-әнисенә, туганнарына ничек ул сөйләшә әнисе белән, ничек аның мөнәсәбәте аларга, әти-әниләренә һәм гомумән дусларына, коллегаларына ничек ул менә шулай проблемаларны шишә. Шул яктан мин аны белми идем бит инде Салаватны булай якыннан. Мин аның шундый характерын изучать иттем дисәм инде. Бер көннәрнең берсендә инде Әлмәткә мин как раз узнакая кайтышты. Гүзәл Әлмәттә мероприятиедан соң машинада барганда мин Гүзәлгә әйтәм, Гүзәл, әйдә никах укытык. Кына дидем. Риза булыр дип уйламадың. Ә ул риза булды. Һәм кич белән шалтырата бу мине. Салават, все нормально, иртәгә әти-әниләр сине көтә. Шуннан соң мин йөрәкмен. Кына түгел анда. Ник чыгардым мин бу сүзне? Ник чыгардым? Чөнки мин 34 яшькә хәтле өйләнмичә йөрдем дә менә сиңа. Һәм инде менә шулай барып Гүзәлне башта әти-әниләреннән сорадым. Шунда 2 атнадан соң никах укыттык һәм аннары 2 атнадан соң туйда үткәрдек. Менә шулай. Ничектер кеше аптырый, ничек инде менә очрашып йөрмичә өйләнештек. Мусульманча диргә була. Дөрес, шулай булырга тиеш. Алай үкенмисездер бит, 34 яшькә хәтле йөреп, менә шундый адам дип бик борчылып искә аласың. Үкенешкә калмагандыр бит? Түгел. Мин гомумән инде әтигә ошарга тырышканмындыр. Чөнки минем әти 34 яшьтә әнигә өйләнде. Әни мин әтидән 12 яшькә яшьрәк. Бәлки мин әтигә ошарга тырышканмындыр һәм инде менә шулай килеп чыкты. Менә без шундый ошаганбыз. Мин үзем әтигә ошагам, Гүзәл минем әнигә ошагам, ничектер. Салават синең әтиңә ошаганмы? Кайбер яктан ошаган, кайбер яктан юк. Кыз кеше бит әтисенә ошатып сайлый диләр инде, Ира. Миңа иң мөһиме ират кеше менә гаилә кешесе булсын. Менә Салават нәкъ шундый кеше, ул гаиләдә бөтен проблемаларны белә һәм гаилә өчен яши. Карьера дип тә түгел, дуслары белән дә каядыр анда көннәр буе йөрми, эш дип тә чапмый. Аның иң беренче планда иң беренче һәрвакыт гаилә. Менә шушы үрнәк гаилә серләрен ачыгыз әле безгә дә, тамашачыларга да. Без инде 5 ел гына бергә яшибез, андый. Гына бу әсме. Опыт юк. Андый шул хәтле тәҗрибә юк. Булар нәрсә 5 ел елны яшәгәннәр, нәрсә өйрәтеп утыралар инде. Диярлек булмас. Шулай да. Миңа калса инде, миңа әти һәр вакыт әйтә иде. Улым, кызны сайлаганда өйләренә барып кара ди. Әнисе әтисенә
кычкырмый икән ди. Әнисе әтисенә сүзен нитә икән, теге катырак сөйләшә икән, чыгып китте бу өйдән. Всё. Димәк, бу кыз бу шулай кыз ук. сине дә шундый мөнәсәбәт булырга мөмкин. Аларның гаиләсендә алар бит инде 3 кыз. Әнисе, Гүзәлем һәм аның сеңлесе, әтисе анда хуҗа. Әтисе анда хуҗа, менә бабай инде минем өчен зур авторитет. Хәтта аның әтисе мине теге намазга бастырган кешедер инде. Менә шулай мин аны шундый бик хөрмәт итәм. Ул гаилә миңа бик ошады. Һәм инде миңа калса, гаиләнең сере нәрсәдә? Тәмле ризыкта. Димәк, Гүзәлем бик уңган хуҗа дикән. Шулай дип әйтәм. Хатын кызның иратка карата мөнәсәбәте. Ир кеше эштән кайтканда, арып кайтамы, теге өйдә теге революция белән инде теге менә шундый акырыш ни булмаса, нәрсә генә булса да, хатын кыз иратка ират иттереп караса, миңа калса ойлада идеально булачак. Димәк, гаилә иминлеге хатын-кыз кулында гына. Хатын кыз кулында да, ират кулында да, нәрсә әйтәсем килә. Без менә 5 ел яшибез, әйме, андый теге акыллы фикерләр бик бәлки әйтә дә алмабыз инде. Ләкин мин нәрсә әйтәсем килә, үз тормышыңда бик мөһим үз кешеңне табу. Ул сине аңларга тиеш, аңлый белергә тиеш, тыңлый белергә тиеш. Һәм инде бер-береңне поддерживать итәргә һәрбер эштә дә. Без Салават белән бер сугышта, безнең уртак планнар, безнең уртак хыяллар һәм без менә көннән-көн үзебезнең тормышыбызны тагы да сыйфатлырак, тагы да матурак итәргә тырышабыз. Һәм нәрсә әйтим икән тагын? Без 24 сәгать бергә. Без бер әйбер белән шөгыльләнәбез. Моны бунсы да бар бит, әйбәт. Әйтик, Гүзәлем ул инде по образованию бухгалтер. Ул теге берәр теге бухгалтер булып эшләсә берәр җирдә, мин берәр җирдә җырчы булып эшләсәм, бәлки без бер-беребезне аңлап бетермәскә дә мөмкин. Монда без бер-беребезне аңлыйбыз, бездән менә әйтте бит инде Гүзәлем. Интереслар бер, шуңа күрә ничектер безгә җыелы. Шулай максатлар бер булгач. Ләкин бар шундый гаиләләр, кемдер менә иҗатта, кемдер шул теге ихтисат ягында дигәндә. Ләкин ул кешеләр күңелләрендә дә була шундый творческий кешеләр, бер-берсен аңлый торган. Менә мәсәлән, хатыны җырчы ди, ул аны аңлап яши. Һәм аңлый аның гастрольләрдә йөргәннәрен, төнлә кайтканын һәм башкасы. Яисә ире җырчы, хатыны аңламый, кая йөрисең, соң кайтты. Мәсәлән, Салаватның гаиләсе дә әнисе һәрвакыт мәдәният җирендә йөргән. Ул һәрвакыт бәйрәмнәрдә, ул бәйрәмнәр соң бетә. Ул теге директорда булгач, аңарда бит инде ответственность күбрәк. Барлык җирләрдә катнашкан, йөргән, соң кайткан, ләкин Рәис әти аны бик тә аңлаган һәм аңарга юл биргән, бер нәрсә дә әйтмәгән. Шуңа күрә Зөлхия дә бәхетле булып яшәгән үз гаиләсендә. Һәм әле тагын бер әйберне әйтеп китәсем килә. Без инде аралашабыз бит. Ләкин аралашуны без дәвам итәрбез. Сез фикерегезне югалтмагыз, хәзергә даими сәхифәбезгә тукталыйк әле. Безнең бүгенге көндә шундый бер гадәт китте, мода дип әйтергә кирәк. Никахларын күбрәк мәчетләрдә укый башладылар. Мәчеттә укырга ярамый дигән нәрсә юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям үзе моны хуплыйдыр иде. Әмма безнең татар халкыбызда шундый бер гадәт дигән нәрсә бар бит инде. Горыф гадәт, күркәм горыф гадәт. Кызның өендә никах уку. Менә бу горыф гадәтне күтәрсәк яхшырак булыр. Бүгенге көндә әлбәттә мәчетләр тезелеп килә, бер мәчетләр берсеннән берсе матур, берсеннән берсе гүзәл, әлбәттә кешеләрнең шушында укытасылары килә, әлбәттә бәрәкәт күбрәк сүздә юк. Әмма менә бу горыф гадәтне дә югалтмаска кирәк. Бу үзенә күрә бер җылылык яклары, нурлы, бер матур итеп өендә үткәрү, ул менә безгә ниндидер бер шушы әби бабайларыбызның горыф гадәтләрен кайтара алдык дигән
горурлык белән яши алырбыз. Менә мин кайчандыр кияүгә чыкканда яки өйләнгәндә, өйдә, кызның өйдә яки минем өйдә кыз кеше горурланып никахны укыдык дип әйтә ала. Иң мөһиме исраф кылмаска кирәк, күп итеп. Әгәр дә кешенең никах зур итеп никах үткәрерлек акчасы юк икән, исраф кылмаска кирәк, әҗәтләргә кермәскә кирәк. Мәчетләргә үткәргәндә дә күп итеп исраф кылалар, әҗәтләргә керәләр. Вай мулласынадан да күп итеп бирергә кирәк бит, кирәкми. Мулла әгәр дә үзе сорый икән акчасын, миңа шуның кадәр кирәк дип бу дөрес түгел. Бирәләр икән, әлхәмдүлилләх. Бирмиләр икән дә әлхәмдүлилләх дип әйтергә тиеш. Никах ул дини йола, ул сәүдә түгел. Ул базарда укыла торган нәрсә түгел. Ул мәчеттә Аллаһ йортында укыла торган нәрсә түгел. Бирәләр икән, Аллаһка шөкер дип аласың, мәчетеңә файдалансың, үзеңә файдалансың синең өчен. Әмма сорарга хакың юк. Икенче мәсьәләдә кемнәрне чакырырга кирәк дип сорыйлар бездән. Бөтен туганнарыгызны чакырыгыз. Нинди туганнар бар, бөтенесен чакырыгыз. Урын бар икән, ризыгыгыз бар икән, мөмкинчелек бар икән, чакырыгыз. Һәм инде никахта иң мөһиме шахид булырга тиеш. 2 шахид, ирләр. Әлбәттә кияү белән кәләш тә инде. Алар булмаса бит инде никах булмый. Хәл бүген көндә шундый теге мода киткән, интернет аркылы никах укыйбыз дип. Бу никах батыл, хаклы түгел. Мөмкин түгел, андый никах укылмый, ул никахның шунда ук юк дип әйтә алабыз. Никах дөрес түгел дип әйтә алабыз. Мулласы да булырга тиеш инде. Мулласы утырды, шахидләре бар. Кияү белән кәләш килде, әти әнисе килде. Иң мөһим монда кызның әтисе яки абыйсы вали булала. Яки әнисенең яки әтисе тарафыннан булган абыйсы булала инде. Дядя диләр инде русча. Алар рөхсәт бирергә тиешләр. Алардан рөхсәт алырга кирәк. Әтисе исән икән, әтисеннән сорыйсың, фәлән, улы фәлән. Сез фәлән кызыгызны кияүгә бирергә әзерме? Фатихагызны бирәсезме? Әгәр дә ул торып, әйе, Фатихамны бирәм дип әйтү белән никахның яртысы укылды дигәнне аңлата инде. Һәм инде җигет ягыннан әти әнисеннән сорыйсың инде, былай гына, мәҗбүр түгел, былай гына сорыйсың. Фатиха өчен генә түгел, бәрәкәт өчен сорыйсың. Әти әнисе анда да бездә Фатихабызны бирәбез дип куйсалар, тагын да күркәмрәк була бит инде. Ике яктан да Фатихасын бирделәр. Мулла хәзрәт шахидләрдән сорый. Менә сез шахид буласыз, сез шахидлар әлбәттә мөселман булырга тиеш, икесе дә мөселман булырга тиеш. Икесе дә намазлы булсалар тагын да хәерлерәк. Һәм шушы шахидләргә дә сораулар булачак, кайбер сораулар. Һәм инде кыз белән җегеткә мөһим сораулар биреләчәк. Риза булып бардыңмы, риза булып алдыңмы? Менә шушы 2 сорауга җавап биргәннән соң алар риза булып бардым, риза булып алдым дип шахидлар без ишеттек дип тасдиклагач, без әйтә алабыз, бу кыз белән җегет хәзер инде ир белән хатын булдылар дип. Аларны котлый алабыз. Аннан ахырда никах хутбасы укыла. Никах хутбасы уку ул сөннәт. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи укыйдыр да. Аны икенче төрле никах вагазы дип әйтәләр инде. Шул никах хутбасы укылганнан соң без яшьләребезне тәбрикләп аларга үсенә күрә бер әгәр дә бер китап бирәсең монда, Коръән, бер бүләк бирәсең инде, барыбер аларга барыбер. Бездә шундый гадәт бар. Хөрмәтле тамашачылар, Хозур ТВда хәерле сәгатьтә тапшыруы бара. Бүген бездә кунакта Салават Миннеханов һәм Гүзәлем. Менә сәхифә бездә дә без никах үткәрү серләренә төшендек. Үзегезнең никахны әйтегез, искә алыйк әле. Ничегрәк үтте? Ул вакытта да тамадалар чакырып үткәрәләр идеме? Әллә сезнең гаилә эчендә генә шулай җылы мөнәсәбәттә генә үттеме?
Тыныч Безгә- кына. Бик күңелле үтте. Никах та, туй да бик күңел үтте. Без инде үзебез дә туйлар алып барабыз бит инде. Һәм төрле залларда чыгыш ясыйбыз. Төрле регионнарда һәм инде менә төрле регион традицияларын күрәбез инде. Үзгәме алар регионнарда? Төрлеме ул традициялар? Төрле. Ул генә башкортларны гел икенче. Алар инде аптырлар. Башкортстанда әйтик, Патноста кәләш бии. әйе, кәләш һәм аннары кияү биргә тиеш. Һәм инде бөтен кунак шунда акча ташлый инде. Килен себереп йөри. Бу шундый кызык әйбер, ул шундый энергичный әйбер. Мен әйтәм, мин бит әле комментировать итәм, менә күптән түгел Старле тамакта булдык. Һәм инде башкортларны өйләндердек без монда Казанда. Мин Старле тамакта әйтәм, бу беренче тапкыр мин бу әйберне күрәм. Киләләр дә, неужели сездә Татарстанда бу әйбер юк? Без бит инде башкортлар түгел, татарлар дип бит инде шунысы. Әйтәм, юк монда әйбер. Монда әйбер. Хәзер аны Башкортстаннан Татарстанга алып кайтып яшьләргә киңәш итәсезме үзегез? Күңелле була әйтегез Без үткәрәбез. Инстаграмда да куйдык инде, анда күбесе безгә инде Инстаграмда язды. Әйтик, Мәскәү якларында, Нижгар якларында стакан дигән церемония бар. Анда чыгып инде 3нче бүлекне котлау ничек үтә безнең? Безнең бит инде группа чыга яисә аерым кеше котлый бит инде. Анда патнос белән кияү ягыннан һәм кәләш ягыннан кешеләр кунаклар патнос тоталар, кияү һәм кәләш басып торалар, киләр өстәл кырыена. Һәм инде өстәлдән берсе басып, монда гармонист инде, гармонист янда иң бай кеше. Иң бай кеше гармонист. Аннары сөйлим ни өчен. Булар киләләр дә бер өстәл кырыена, и кунак баса. И раз теге бер чистушкины бәрә инде, чистушка. Кесәсеннән ала да без бит конверт акчаны салабыз инде. Булар ала да булай күрсәтеп инде. Шат ана. Салават бирде. 10,000 сум. О, молодец. Стакан монда нәрсәгә? Стаканга тыгып куямы ни? Стакан, просто стакан тора. Белмим, онлайн не өчен стакан. Патноста стакан, Һәм чәчәк. или чәчәк була стакан эчендә, яисә чәй була, яисә шунда тыгалар мине акчаны. Ну, стакан була ниде? Патноста, как инвентарь. Алар киләр икенче кеше, но акчасын күрсәтеп салалар инде. Ана Моның миңа Гүзәлем бирде 1000 сум. Моның бит инде уңайсыз яклары да бардыр. 3нче бүлек 1-2 сәгатькә сузыла бу. 2 сәгатькә. Анда яшьләр дә арып бетә. Ну бик күңелле инде. Һәрберсе чистушки җырлый. Җырлау ярар, бөтен кеше дә 10,000 сум салып биреп чыгара алмый бит инде салып. Сала. Мөмкинлеген булмаса, Менә саласың инде. Бөтенсе дә күрсен. Бу Кешедән ким 2000 булып? сум акчаны салган икән дип. Шу акырат туйга чакыралар анда 200 ләп кеше һәм 200 ләп кеше анда капитальный. Аннары китап баянист. Уйрып чыгалар. Аннары китап баянист. Раз баянист килә бер кунакка. И уйны и күзеңә карый инде. Карый. акча салмыйча китми инде. Эй, бар кит моннан. Ул икенчесенә китә. Той акча. Мин әйтәм баянист иң бай кеше Нижгәрдә. Ну да, диләр инде. Һәм инде теге туйларга килгәндә без төрле залларда чыгыш ясарга туры килә. Һәм инде без Азнакайда башта Әлмәттә никах укыттык, бер кафеда, һәм инде Азнакайда ресторан дибез инде, ресторан дип язылган. Шунда үзебезнең туйыбызны үткәрдек. Һәм ул инде менә блюдаларга, ризыкларга карасаң, гап-гади бит инде, залы да гап-гади. Әйне без искә төшерәбез хәзер инде төрле залларда чыгыш ясаганда, мен әйтәм, бу зал нирәк инде слабоватырак. Ул барыбер дә яшьләргә карыйбыз, нинди зал булсын, анда простой зал булсынмы, кафе булсынмы, шатер булсынмы, иң мөһиме яшьләрнең күзләре яна икән. Менә безнең өчен безнең туй ул шул хәтле күңелле үтте, без хәтта менә хәзер дә ул туйны яңадан үткәрер идек. Туйны да никахыбыз да шулай күңелле үтте тамада белән. Анда инде ул вакытта никахларны шулай үткәрәләр, кафеларда җыелып инде. Гамилнур исемле алып барыш иде бездә. Үзенең командасы белән килеп, төрле җырлар, төрле телләрдә хәтерлим алар җырладылар. Ул үзенең анда шундый телдә, мусульман телендә, ничектер кул чапмыйча, машалла диләр. Безнең бер шундый яңалык ел, чөнки ничектер әйтим, күбесенчә өйдә үткәрә идек, аның шимә туганнарда, ниләрдә. Менә шулай Гамилнурның шундый ниләре Йолаларга туры китереп. Бик безгә бик ошады шулай күчтәләшләрне ничектер матур иттереп, ялган иттереп инде бик истә калды инде. Үзе дә киенеше буенча, алып баручы инде. Ләкин ул вакытта әле 5 ел гына элек бит индеме?
Ул вакытта әле менә бүгенгесе кебек хәзер бит кәләшләргә шундый күп выбор күлмәкләр, ул дизайнерский менә бу тюрбаннар, башлыклар, яулыклар. Минем ул вакытта әле хәтта яулык бәйләүче дә юк иде, матур иттереп. Мин яулыгымны үзем өйдә үзем бәйләдем. Ничек нинди күлмәк таптым, шуны кидем дә һәм булдым никахымда. Хәзер бит нинди генә матур күлмәкләр тикмиләр, нинди генә матур оформлениялар хәзер бик менә мин бик шатланам менә бүгенге көндә шушы мусульман модасы ничектер менә алга китүе, ничәдер ел эчендә генә шундый масштаб Менә мөселман модасына кагылганбыз икән инде, әйдәгез сезнең эшмәкәрлек турында да сөйләшик. Сезнең ялгышмасам үзегезнең яулыклар киеп бар, шулай бит? Һәм татар эстрадасында да менә шулай чалма киеп чыгучы, сез миңа калса беренчедер һәм сезнең кибетегезнең битендә дә сез менә шулай яулыклар бәйләргә өйрәтәсез, видеолар куясыз. Сер итеп кенә әйтәм, минем танышларым арасында да сезнең видеолардан күреп бәйләргә өйрәнүчеләр күп. Сезгә шулай күп язалармы? Рәхмәт әйтеп, менә сездән күреп өйрәндек дип. Мин бит инде беренче тапкыр шул милли премия безнең менә Татарстанда бар национальная музыкальная премия Болгар радиосында. Шунда мин беренче тапкыр зур сәхнәгә, пирамида сәхнәсендә мин Чалма киеп чыккан идем. Ул тиге бизәлмәгән иде, тюрбан кебек тә ясалмаган, ул менә гапкады. Безнең менә күбесенчә ничек бәйлиләр, яулыкны шулай бәйләп чыккан идем. Һәм анда бик күп комментарийлар. Аның максаты нидә иде? Яңа мода кертеп җибәрүме? Нәрсә иде аның максаты? Монда ничек каян килеп чыкты микән ул? Мәсәлән, ул беренчедән милли премия булгач та, мин ничектер үзебезнең нине кертергә булдым инде шул стильне. Икенчедән инде мин инде ул вакытта ук салават намазда, минем әтиләрем, бабайларым башлы намазда, мин инде ул вакытта ук тартыла башлаган идем дингә. Һәм ничектер уйладым да, шундый идея туды инде, шундый костюм ясарга һәм сәхнәдә дә күбесенчә башка кигән образлар белән чыгарга инде. Һәм таныштым мин бик күп дизайнерлар белән, алар да мине шулай вдохновлять иттереп инде, аннан соң подписчикларыбызга, тамашачыбызга да бик ошагач, мине шулай канатландырып җибәрделәр һәм мин тагын да ныграк тартылып киттем ул якка инде дөньяны. Һәм бүгенге көндә инде минем күп кенә образларында шундый тюрбаннар белән, яулыклар белән һәм менә бу елны ачып җибәргә булдым үземнең кибетемне. Яулыклар кибетен андай өйрәтәм ничек бәйләргә. Мине үземне өйрәттеләр, аны мин үзем уйлап чыгармадым. Ләкин бик күп язалар, комментарийлар, сообщениялар килә. Күбесе менә язалар: "Гүзәлем, рәхмәт сезгә, сез яулыкларга мәхәббәт уяттыгыз" дип инде. Бер дә яратмыйдым яулык бәйләргә. Менә сездә күргәчтен, сез ничек бәйләгәчтен, безгә ничектер хәзер ошап китте дип язалар инде. Күпләре менә Салаватның танышлары әйтәләр: "Гүзәлемгә карап, минем хатыным намазга басты" дип инде, ничектер этәргеч булды дип инде. Бу бик шатлыклы хәбәр. Мин аларга бик рәхмәтлемен. Һәм инде киләчәктә инде менә күлмәкләрдә алып кайтырга алай берсә инде планлаштырам. Шундый озын, матур, стильный булган, матур булган яшьләр өчен. Хәзер бүгенге көндә бит инде ул модада да булгач һәм мода гына түгел, бу минем күбесенчә күңел куша шулай киенергә, мода дип киенмим мин. Ләкин аңа да карамастан күп яшьләр тартыла хәзер дингә һәм бу бик шатландыра. Салават, сез дә эшмәкәр бит. Сезнең нинди эшегез бар? Сер булмаса инде әгәр. Кроссовканы да нәрсәдер бар? Юкмы ни? Да, без аны просто башлап җибәрдек тә, миңа инде иң мөһиме монда Кытай белән эшләү максаты белән инде алар белән мөнәсәбәт, аралашу ничегрәк выстраивается. Һәм инде онлайн продаж дигән әйбер бар инде, менә шуны ничегрәк эшләп китергә. Шуның өчен генә без аны ачып җибәрдек. Мин бу бизнеска кирдем, анда 2 малай, һәм инде мин өченче булып инде. Һәм инде бу әйберне аңлагач, бүтән теге серләрен, бүтән әйберне аңлагач, егетләргә калдырдым. Мин әйтәм, егетләр, уңышлар сезгә. Үзегез шөгыльләнегез. Вот, алар инде Аллага шөкер хәзер әйбәт кенә шөгыльләнә. Без барыбер да анда барып инде үзебезгә кроссовкалар алабыз. Кстати, ул бит менә кроссовкаларга килгәндә аяк киеме инде әйтеп китәсем килә. Бар менә оригинал бар.
Һәм инде Кытайларның бар Реплика. реплика, берничә категория. Первая категория, вторая категория и третья категория. Өченче категория ул менә теге Сыйфатсыз була инде Әйе, алар инде ничә тиенлек кенә инде. Әйе, әйбәт. Ә без менә нәкъ беренче категория менә ул бәлки ул оригиналдыр да, белмим. Сыйфаты буенча бик әйбәт инде. Әйе, без чөнки сыйфат буенча бик күп эшләдек, аралаштык. Һәм инде бу миңа менә ачып җибәрү теге акча эшләү максатыннан түгел, ә инде Кытай белән мөнәсәбәтне аралашуны наладить. Максат нишисез анда Кытайлар белән? Кытай беләнме? Бөтен дөнья менә бу булган камера миңа калса бөтенсе дә Кытайныкы. Димәк, сезнең бер максатларыгыз бар, без белми торган. Инде без Кытай белән эшләргә. Дус булырга кирәк Әйе. дисез. Менә икегез дә эшмәкәр, бер-берегезгә ничектер ярдәм итәсезме, киңәшләр белән, әллә Әлбәттә. шелтәлисезме? Әлбәттә, минем яулыклар кибетенең күп эшен Салават эшли. Әйе. Güzelim akşasın gına Эшен сез эшлисез. şu грязную работу выполняю я. Минем бик күп танышларым бар, менә шулай бизнес белән шөгыльләнгән. Кемнеңдер салымнары бар, кемнән шулай ук менә мөселман кызлары, үзләренең кибетләре бар, дизайнерлар мәсәлән, аларның кибетләре, салымнары үз исемендә булса да, үз исеме белән чыгарылган булса да, аларның артында ирләре басып тора һәм барлык сораулар буенча только ирләре белән генә киңәшләшәләр. Ярар, мин ирем белән сөйләшермен һәм без нитербез. Хәл итербез. Әйе, хәл итербез дип. Шуңа күрә монда да Салаватның роле бик зур. Салаватка рәхмәт инде. Biz поддерживать итәбез инде шөгыльләнсеннәр. Әйе, субханалла, рәхмәт шундый дивар артына качарлык ирең булсын иде ул диләр бит. Менә сезнең гаиләгез чыннан да күркәм, үрнәк гаилә, киләчәктә дә шулай булырга язсын Алла бирсә. Салават, менә хәзер намаз укуыгызга сезнең ничә ел инде? Һәм ничек итеп килдегез сез менә шушы намаз укуга? Әйтеп үттегез, Гүзәлемнең әтисе этәргеч булды дип. Тагын бәлки ниндидер сәбәпләр булгандыр. Безнең бәләкәй чактан ук инде дугаларны әби, әни өйрәткән инде бәләкәй чактан дугалар укыйды һәр вакыт инде. Утырасың өстәл алдына, йокларга там бисмилла дип бөтен әйберне башлыйсың. Ләкин ничектер намазга, хәтта уразаларда тота идем мин. Ләкин ничектер намазга килеп булмый иде, ничектер намазга кирип китеп булмый иде. Һәм инде бер вакыт Гүзәлнең бабасы бит Имам Хатип бер авылда, әтисе инде Мөхәммәдияне бетерә бит инде Алла теләсә. Көннәрнең берсендә Гүзәлнең әтисе әйтә: "Кияү, син җомгага йөрисеңме?" Мин әйтәм: "Мин әйтәм, йөргәлиме инде кайбер чакта." Әйтә: "Йөр ди." Анда bir җомгадан икенче җомгага синең теге гынахларың нителә инде. Гафу итегез. Әйе, гафу ителә дип әйтәм. Ну, бабай, мин әйтәм, бит намаз укый белмим бит. Әйтә: "Син йөр ди җомгага. Анда бергә җәмәгать белән укысаң, намаз кабул ителә ди инде. Имам артыннан басып торасың да, ярар шулай йөри башладым. 1 бардым, 2 бардым, 3 бардым, 4 бардым. Әйтәм, булай булмый бит. Булай булмый, бу намазны өйрәнергә кирәк." Һәм инде утырдым мин ураза вакытында, менә как раз ураза вакыты инде. Һәм шунда мин әйтәм, максат куйдым, әйтәм, полностью намазны өйрәнәм. Һәм инде намазны шунда мин өйрәндем, һәм шуннан соң менә гел намазны калдырган юк инде. Хәзер күпме инде, ничә ел? 5-4 дигән. Ну, санамым инде, минем инде теге отчет юк. Ләкин бер әйберне әйтеп китәсем килә. Менә намаз укучылар, алар менә хәзер телевизор карыйлар, алар аны бәлки аңлыйлардыр. Менә намаз укый башлаган вакыт, менә мин нәкъ менә өйрәнгән вакыт, мин шул хәтта менә ни шундый хис, ниндидер Рәхәт. ниндидер рәхәтлек. Аны бетереп булмый. Һәм берсендә бер хәзрәт белән сөйләшәм, әйтәм, менә намаз укый башлагачтын, әйтәм, икенчеләй үземне хис итә башладым. Ул ди миндә дә булды андый хис. Бу бары тик пробник кына ди, пробник. Менә Коръән укый башлагач, өйрәнгәч, мин тәсвирли башлагач, менә шушыннан алынган хис, ул нашы намаз уку, ул бары тик пробник кына ди менә по сравнению с этим. Шуннан да шулай. И уразага да килгәндә инде уразалар тотканда, менә беренче көннән соң көнә хәтле уразаны тотып бетерәсең.
игил үзеңнең икенче хис итәсең. Шуңа күрә мөмкинлек булса, тамашачылар әле кем ураза тотып карарыз, ул әйтеп бетергесез бу хис. Һәм инде намазга килгәндә, бу безнең бит инде нәрсә дим инде? Долг. Намаз уку. Шуңа күрә намазны укырга без тиеш. Менә пробник дидегез, хәзрәтнең нәрсә әйтәсе килде инде. Монсы әле пробник кына әтулы бәхет инде Коръәнне укыгач булачак. Нәхшул. Сез инде ләкин инде менә бу Коръәнне укый башлагач, менә шу булган хис, шушыннан алган хис, менә Коръән уку хисе белән чагыштырырлык түгел, монда тагын да күбрәк туллана бара. Субханалла. Гаиләгездә берәр нинди йолалар бармы? Бәлки менә салаватны мәчеткә озату, каршы алу йолалары бардыр. Ансы инде әлбәттә. Салават һәрвакыт ултырышам һәрвакыт намазын мәчеттә укырга. Безнең янда гына 1-2 мәчет бар. Я берсенә, я икенчесенә бара ул җәмәгать белән укырга инде. Һәрвакыт чыгып киткәндә миңа әйтеп китә. Ярармын, мен намаз укырга киттем. Шайтырып әйтеп калабыз инде. Бер-беребезне чикләтмин. Хәер Хушлашып. Саубуллашып. Алай инде йолалар безнең бар, гаиләбездә ул һәрбер татар гаиләсендә бар инде. Бергә җыелышу, бәйрәмнәрдә бергә җыелышу, бергә бәйрәм итү, ул бит инде бер күрешү, үзе бер гомер. Туганнарны, безнең туганнар Әлмәт ягында һәм Азнакай ягында без һәрвакыт кайтырга тырышабыз. Ике як туганнарга да һәрвакыт җыелышырга тырышабыз бәйрәмнәрдә, ял көннәрендә. Һәм монда Казанда да безнең минем килендәш Салаватның энекәше, абыйсы монда яши Казанда. Аларны вакыт булганда һәрвакыт кунакка чакырам, балалары белән алар белән аралашырга, чөнки туганлык җепләрен сакларга кирәк, аралашырга кирәк. Һәм шунда гына син бәхетле кеше булып үсәсең. Адәм баласы үзенең туганнары, дуслары белән көчле ди бит. Шуңа күрә чыннан да дуслар белән мөнәсәбәтне сакларга тырышырга. Яңадан иҗатыгызга әйләнеп кайтсак, сез иҗатыгызда һәр вакыт яңалыкка омтыласыз, нинди дә булса, мөгез чыгарырга дигән миндә тырышасыз. Клипларыгыз да сезнең үзенчәлекле. Кем эшли? Сезнең берәр рухландырып торучыгыз бармы, әллә сез үзегезме барсында? Рухландырып торучы, идея биреп торучы. Идеяларны үзебез уйлыйбыз инде. Идеяларны, җырларны, гомумән инде менә мин үзем теге меломан булсам да, мин инде менә җырларны тыңлаганда, мин бер артистны гына тыңлый алмыйм. Бер җырчыны гына тыңлый алмыйм. Мин һәрвакыт миңа төрле жанрлар, шансон дисеңме, французский шансон дисеңме, монда мондый стильләрне. Чөнки һәрвакыт ниндидер яңалык кирәк, ниндидер нәрсәдер мин эзлим. Һәм инде үзебез дә җырлар яздырганда, теге әйтәбез инде мелизматика дибез инде, теге ниндидер вокальный позициялар, онда ничектер бормалар берничә җырда кабатлана икән, уже ничектер инде кызык түгел. Һаман ниндидер яңалык эзлим. Килеп чыгамы, килеп чыкмыймы, яңалык эзлибез. Клипларга килгәндә нәкъ шулай. Инде һәрбер клип бер-берсенә ошамасын дип, инде стилистикалар белән аерылып торсын дип тырышабыз инде. Менә калса, күп җырчы шулай тырышадыр инде. Кемнекедер килеп чыга, кемнекедер килеп чыкмый. Безнеке менә килеп чыга микән, килеп чыкмый икән, сез нәтиҗә бирәсез инде. Тамашачы бирә инде, бәясен чыннан да. Тормышыгызда, я иҗатыгызда уңышсызлык килеп чыкса, аннан ничек котыласыз менә төшенкелектән? Нәрсә ярдәм итә сезгә? Уңышсызлык булмаса, ул нидә булмый инде? Үсештә булмый, әйе, бар шундый очраклар. Безнең костюмнарыбыз килеп чыкмаска мөмкин. Без аны күпме вакыт әрәм итеп, акча әрәм итеп, аны тектереп, аны күпме нервничать итеп, аннан соң киеп карыйсың да ошамый. Әйе, алар эленеп тора, нидә? Килеп чыкмадылар. Килеп чыкмый, әйе. Җыр мәсәлән, алдык композиторлардан җыр. Алдык түгел, сатып алдык. Әйе, сатып алдык. Аранжировкасын акча түләп шулай хәләл акчагызга ясаттык, яздырдык, ләкин тыңлап карагачтын без аңлыйбыз, вот
нәрсәдер Нәрсәдер не то сыманрак не инде. Бәлки халыкка ошар иде. Ну, без бит аннары нәрсә дибез инде? Фокус группа. Без аны контактта куябыз, тегендә куябыз, бит нәтиҗәсен күрәбез бит. Хәтта менә клипларга да килгәндә, кайбер клипларга без шул хәтле дорогостоящий итәбез. клип ясыйбыз. Әйе. Э, Өметләр акланмый. Әйе, просмотрдан карыйсың, монда аны әллә ни тегени прям күп карамыйлар. Кайберсе 3 тиенлек клип, менә безнең берничә клип бар бит. Алар инде берсе 2 миллионга кадәр просмотр YouTube'та җиде, икенчесе 1 миллион 600 инде хәзер җиде. Алар белән, ну, миңа калсалар 3 тиенлек клип инде. Кайсы беренче урында инде анда? Беренче урында Кил. Вот. Шул әби төшкән инде. Әйе, Әби төшкән. Ну, 3 Ай-яй-яй. 3 тиенлек дип инде монда идеясы иң кыйммәтлеседер инде. Абай теге ресурслар, операторская группа, анда съемочная группа, утыр нидер, анда без әллә ни күп теге акча кертмәдек инде. Һәм инде икенче клип ай-яй-яй, шулай ук инде без аны теге яңа елдан соң 1 январь кич белән так монда каникулларда нәрсә эшлибез микән? Әйдә киттек клип төшерәбез. Нинди җырга? Безнең бит бар теге ай-яй-яй, уже бер 3 ел ята инде ул безнең җыр. Без аны гел кайлар аны актарып чыгардык ул җырны, гел җырламый идек. Бардык та төшердек икенче көнне. Шундук инде машина барганда идеясын уйлап таптык та шалт төшердек, ну что теге без дела не сидеть. Шулай халык кабул. Менә бүгенге көндә 1 600 000 700 Бу просмотр. нәрсә дигән сүз? Кыйммәтле клипларны тамашачы кабул итми, 3 тиенлеген кабул итә. Бу тамашачының зәвыгы түбән дигән сүзме? Нәрсә дигән сүз? Юк, монда алай әйтергә мөмкин, айту дөрес түгел. Менә Салават әйтте бит клипның идеясы дип әйме. Анда бәлки эш мәгънәдәдер клипның мәгънәсендә. Һәм менә бу әби бабай төшкән клиплар ул дөресен әйткәндә бик зур мәгънә алып баралар. Аларның тормышлары турында беренчедән ничек алар яшиләр, без алардан үрнәк алабыз, без аларның оныгы Салават, мин килене. Инде менә бу ай-яй клибында без бит инде анда бергә яшибез. Анда җырның мәгънәсе күпме генә талашсаң да гаиләдә, күпме генә проблемалар килеп чыкмасын, барыбер бер-береңне аңларга һәм барыбер бергә яшәргә кирәк дигәнне аңлата. Һәм клипта да шулай әби белән бабайның мөнәсәбәтен күрсәтәләр, ничек алар яшиләр инде юмор. Тормыштан алынган булгач, күрәсең тамашачыга да моны карарга кызык. Алар үзләрен күрәләр анда. Һәм ул аларга ошый, һәм ул аларны кабаттан карый башлый. Кайбер клипларда мәгънә булмаска мөмкин, андый теге глубокий дип әйтгәндә. Һәм Әйтсә киресенчә бик сложный булырга артык фәлсәфидер белән. Бик фәлсәфи. Но миңа калса, менә бездән күп кенә журналистлар сорый, менә җырның менә ни диләр инде. Успех. Уңышы. Әй, җырның уңышы, ничек менә хит ясарга, ничек уңышлы җыр яздырырга, мин барысына җавап бирәм, әйтәм. Без бу әйберне белсәк, без инде миллиардерлар, миллионерлар булыр идек инде. Монда белеп булмый. Шуннан да тамашачы үзе сайлый. Моңарга бәлки теге вакыт ниндидер теге әйтик, яз көнне тыңлыйм ул, кыш көнне тыңлыйм, настроение булган вакытта тыңлыйм ул. Менә мәгълүматны ничек кабул итә кеше? Аны ничек настроениесе менә хәзерге тапшыруында бәлки тамашачы карыйдыр, өйдә кайтып, рәхәтләнеп карыйлардыр инде. Яхшы кабул иттерләр. Менә бу тапшыру инде теге кеше эштән кайтып, арып кайткан вакытта бу тапшыруны җибәрсәң, бәлки кабул итмәскә дә мөмкин. Бәлки, демәк, настройдан тора. Настройдан тора, әйе. Һәм инде событие и место инде. Әйе, дөрес вакытта, кирәк урында булу. Әйе. Салават гүзәлем, сезгә бик зур рәхмәт менә шушы позитив энергиягыз өчен, фикерләрегез өчен. Сезнең белән бик рәхәт булды безгә, тамашачыларыбызга да рәхәт булгандыр дип өметләнәбез. Рәхмәт, тагын очрашырга насыйп итсен Ходай. Рәхмәт чакыруыгызга. Сезгә уңышлар телибез һәм тамашачыларга
сәлам әйтәбез. Рәхмәт. Бәхетле булыгыз. Һәм инде мин әйтеп китәсем килә, безнең телевизор әллә ни күрсәтми, берничә канал гына күрсәтә. Һәм инде шулар арасыннан безнең Спас дигән бар инде. Әйе. Бу менә бик шатландыра. Безнең менә хәзер Хузур ТВ дигән канал, мөселман каналыбыз бар. Мөселман каналыбыз бар. Һәм инде мин бик ышанам, минем телевизорымда Хузур Хузур ТВ ТВ каналы килеп чыгыр дип ышанып калам. Сезгә уңышлар. Рәхмәт. Рәхмәт. Сезгә дә иҗади уңышлар, гаилә иминлеге, исән сау булыгыз. Рәхмәт. Сау булыгыз. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең белән дә сау булашабыз. Киләсе очрашуларга кадәр исән имин булыгыз.